һәр көн ошо минуттарда иртәнге 9-дан 10-га тиклем Сәләм Республика проекты. Бүген без Башкортстаныбызның көнбайышында урынлашкан Ярмәкәй районына юлланабыз. Өфе калаһынан ул 235 сакрым алыслыкта, бына ул безнең картала урынлашкан Ярмәкәй районы. Ярмәкәй районы данлы кыздары һәм улдары менән горурлана ала. Улар Советтар Союзы герое Гали Мазитов, Башкортстандың атқаданган рәссамы Николай Байжиев, Рәсәйдең атқаданган спорт мастеры Нурзия Бахманова, Кызыл йондоз һәм 1-нче һәм 2-нче дәрәҗә Ватан һугышы ордены кавалеры Галим табиб Гарифа Бурангулова, хәрби фәннәр кандидаты Марсель Ахлиулин, улар бихисап һәр бере хезмәтендә дан казанган шәхестәр. Алдагы минуттарда студиябызда кунакта Ярмәкәй районында яшәүче Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәрләре композитор Рәис Ханнанов менән уның тормыш иптәше Тәнзилә Барый кызы Ханнанованы көтеп калабыз. Ярмәкәй районының 7 мөгъҗизәһен барлайбыз. Кадерле тамашачылар, һездән шылтыратулар көтәбез. Телефон хандары экран мөешендә 2-925-985 безнең тулкындарда булыгыз. Әлегә Ярмәкәй еренең данлыклы композиторы Рәис Ханнановтың Катаржан юлы ерын тыңлап китәйек. Игътибар экранга. Биләүгә биләгән, ак биләүдәргә биләгән, бәхете булган тимәгән, әби батша юл һалдырган, безгә ирек бирмәгән. Катаржан юлы, Катаржан юлы, Катаржан юлы, ихтатыр микән, күңелем һидә ошо яктардан, вәзиз башкаем кайтыр микән. Катерина, Катерина юлдары такыр, Катерина әйләнеп кайтыр, Катерина, Катерина юлдары такыр, Катерина, Катерина әйләнеп кайтыр. Кояш халыкка әйләнеп, ак болытка бәйләнеп, насип булһа без кайтырбыз әйләнеп, әби батша юлдарынан быгаударга бәйләнеп. Катаржан юлы, Катаржан юлы, Катаржан юлы, ихтатыр микән, күңелем һидә ошо яктардан, вәзиз башкаем кайтыр микән. Катерина, Катерина юлдары такыр, Катерина, Катерина
Яна эфирда әйтеп үткәнсә, безнең менән студияла кунакта Ярмәкәй районында яшәүселәр, Башкортстандың атказанган мәдәният хезмәткәрләре композитор Рәис Ханнанов менән уның тормыш иптәше мәдәният йортының художество итәкчесе Тәнзилә Барый-кызы Ханнанова. Хәерле иртә кунактарыбыз. Хәерле иртә. Бүген без Ярмәкәй районының 7 мөгъҗизәһен барлайбыз һәм тамашачылар һездән шылтыратулар көтәбез. Бына яңарак кына Сәйит Билалов башкаруында халык һүдәренә язылган Рәис Ханнанов һездән иҗат иткән йыргыды кылып үтәбез. Был тарихи йыр, әйбет, ошының турында һөйләп үтәк тарихы турында. Катаржан юлы ул безнең Бөгелмәдән Бәләбәйгә юл салдырганнар. Әби патша вакытында инде, Екатерина II вакытында дип сөйлиләр инде элекләр. Шуннан бер вакыт без авыл картлары белән Абдулла дигән авыл янынан үтәбез. Тау башында шулай басып торабыз. Тауның астында шундый зур, шундый ни инде, чокыр. Биек. Анда bir 15 метрлап бардыр биеклеге. Шуның кырында сөйләшеп торабыз. Алар сөйлиләрендә менә без бәләк шакта шушыннан юл үтә иде. Ана би патша юл салдырган, ул Бәләбәйгә үтә. Бөгелмәдән катыр жаннарны шунда күчерә торган булганнар. Аннан инде Стәртамакка килеп китә торган булганнар. Шуннан ди алар ди Түнгілікке де шошында ярқырына келелер иде, сақшылар шиткә отыралар ди, алар мында бияқтады, ярқырындады, ярқырынан асқа бетінде тәгірәп түшсәң, анда өләдер бетінде шуңа көре. Шуннан ди түні бұйы ди, шуларың ди, теге нелері шылтырап шыққан инде. Шуларны біз ди бағаларын ди таңнап нетейдік ди. Шушы Катаржан юлы инде дип, шулай дип сөйлеп тұралар, шунда кинет башқа шушы келіп тұра. Катаржан юлы деген сүзлері де келіп тұра, шуннан өзінен өзі инде. Әзірек кіне теге халық сүзлерін білейдім бедінде Катаржан юллары турында жырлаған. Шулар үзеннән үзе килделәр дә, кайттым да, кайтып кирсәм, анда миңа бер машина салам китергәннәр. Тиз генә шул саламны хәзер бушатып өйгә кертә башладым да, шуны кертеп биткәнче язылып та бетте бу җыр. Катаржан юлы дип ташып теге саламды. Достар, без бүген Ярмәкәй районының 7 мөгъҗизәһен барлайбыз. 2925-985 шылтыратыгыз. Без һездән шылтыратулар көтеп калабыз. Әүдем булыгыз. Безнең кунактарыбыз был 7 мөгъҗизәгә нинди кумартканы индерер ине? Мин инде менә шу Катаржан юлын кертерим, чөнки юл шулай безнең бөтен район буйлап үтә. Аның элеккеге иске күперләре дә таштан ясаган, әле сакланган әле ул. Аннан йөрмиләр инде, ләкин менә шулай Әдрәк кенә эзләре бардыр. Эзләре шулай эзләре калган. Шушы Катаржан юлында кертерим мин. Тәнзилә ханым һездән. Мин Туймаз районына чыкканда бик матур бер тау бар. Иске Шах авылы янында. Шул тауның иң биек урыныннан чишмә шылтырап кайын үсәндә. Һәм шудан чишмә шылтырап алган. Бу Бәләбәй һәм Бөгелмә калкулыгының иң биек урыны. Шушы тауга гашыклар менеп бер-берсенә вәгъдә бирә булганнар, очраша булганнар, көтә булганнар. Һәм менә 70нче елларда шунда халык шагыйре Әнгамат Набаев менгән. Һәм ул шушы Мәхәббәт тауы дигән шигырь язган. Һәм шул шигырьгә Рәис Ханнанов менә җыр язды Мәхәббәт тауы дип атала бит инде. Мин шушы тауны кертер идем, чөнки ул бик күп кешеләргә тормышка, үз урыннарын табырга бәлки ярдәм иткәндер. Яшьләргә гаилә корырга ярдәм иткән бит. Бу Ярмәкәй районының сигендәрәк Сигендә, Ярмәкәй районына керә ул. Ярмәкәй районына. Иске Шах авылы янындагы Мәхәббәт тауы дигән тау. Бидән ниһаят шылтыратусыны кабул итәк. Хәерле иртә, танышайык. Хәерле иртә. Исәнмесез? Хәерле иртә, танышайык. Мин Ярмәкәй районының Иске Турайда туып үскән кызмын, Уфада яшәйм. Үзебезнең авылның Иске Турай авылындагы Намаз тауын мин дә Башкортстанның 7 мөгъҗизәсенә кертер идем. Менә әле Тәнзилә ханым әйтеп киткән Иске Шах авылыннан ерак түгел. Безнең авыл ерак түгел, бик матур урында урнашкан. Огыл уртасыннан безнең Кызаш елгасыга тирә-якта таулар инде. Намаз тауы дигән бик матур тавыбыз бар безнең. Исемегезне әйтһәгез инде.
Рәзия минем исемем. Рәзилә ханым язып алдык. Зур рәхмәт. Был Рәхмәт. тау турында нимә әйтермен? Ул тау турында безнең җырчы Илшат Валиев җырда язган. Ул үзе шушы Иске Турай авылыннан. Кертергә мөмкин, Чынлап та зур матур тау. И ана әйтелем инде ул урманлы тау. Анда урман шундый матур итеп үсә инде. Авылга тоташыбрак тора шундый матур булып инде. Димәк, индерергә була. Ярай. Күп җади кешеләргә илһам биргән тау инде ул. Ярмәкәй районының исеменә килгәндә, матур исемле район Ярмәкәй, миңа нисектер ул ярминкә кебек тоела. Бул дөресме әллә юкмы? Бул каян килде? Юк. Ярминкә ул бәйрәм белән Ярмәкәй ул шундый күңелле тантаналы матур урын инде. Анда элек борынгы вакытта ярминкәләр үткән. Ләкин аның исеме икенчерәк барлыкка килгән. Анда шул заманда инде, элеккеге заманда анда Яр Мөхәммәд белән Бай Мөхәммәд ике агалы энеле, алар килеп урнашканнар. Шушы монда инде алар теге җирләрне алганнар инде арендага дип элек булган бит инде шундай. Карыйлан башкортлары җирләрен арендага алганнар да алар шунда яши башлаганнар. Алар үзләре Минзәлә якларынан килгәннәр инде. Алар Минзәлә башкортлары буларга тиешләр инде. Шулай киләр инде. Алар шушы аларның урнашкан җирләрендә астагына бер шишмә бар, Бәйкәй шишмәсе. Ул инде аны да кертергә була бу җиде мөгъҗизага, чөнки аның суы чиста. Бөтен кеше шуннан элек су алган булган инде. Шушыны аны борынгы теге Ярмәкәй белән Бәйкәй шишмә. Бәйкәй шишмәсе, Ярмәкәй белән шушындай айырып булмый инде. Бәйкәй шишмәсе, Ярмәкәй дигән сүзне. Безгә бәйләнештә шылтыратусы тамашасыбыз бар диләр ине. Ул бәйләнештәме әле? Әйе. Тыңлайбыз һеҙҙе, танышып үтәйек. Мин Ярмәкәй районы Тарказы авылында яшәүче, шушы авылда мен укытучы булып эшләдем. Исемем Гизатуллина Сәрия булам. Безнең авылдан еракта түгел, 1 километр тирәсендә генә бик матур күл бар. Ул күлнең исеме Атам күл. Аның суы бик чиста. Анда балык та бик күп элек диләр, инде хәзер бик әҗәйп бара диләр. Ул күлнең матурлыгына искитәрлек. Ул тау буенда урнашкан, сузылып кына ята ул. Аның суы, аның өстендә үскән төнбоеклар, лилиялар бик матур. Демәк, аның суы бик чиста дигән сүз. Бу күл турында бик күп легендалар бар. Аның исеме турында да легендалар бар. Анда Чапаев үткән чагында даже пушкасы төшеп калган, әле батырып киткәннәр дигән легендалар бар. Зур рәхмәт Сәрия ханым. Һәм Атам күл тәкъдим торганда Атам күл чынлап та элек ул бик зур булган. Кырыенда әрәмәлек булган. Әрәмәлекләрне бит инде элек сөргәннәр, шуннан инде әдрәк бәләкиләнеп калган ул. Атам күл, аны не Атам күл дигәннәр, чөнки менә элек Петр I вакытында стрелецларны теге баш күтәргәннәрне, шуларны монда ибәргәннәр вакытлыча сөргөнгә. Алар килеп шушы Атам күл буена урнашканнар да, шулай дип сөйлиләр инде элекләр борынгы бабайлар. Шунда алар шушы күл янында балык тотып яшәгәннәр. Шуңа күрә алар әйткәннәр, менә безне атам кебек туйдырып яшәтте, менә шуңа Атам күл бу дип әйткәннәр дә, шуннан Атам күле дип калган дип сөйлиләр. Буның тимәк мәгънәле исеме. Мәгънәле. Ярай, язып куйдык. Тәнзилә Барый кызы, һеҙ мәдәниәт йортының художество етәксеһе буларак, Ярмәкәй районы халкы мәдәниәткә нисек яҡынмы ул? Бик тә яҡын дип әйтәсем килә. Менә соңғы йылларда бик матур яңа фестивальләр, конкурслар бездә үтте. Менә берсе турында әйтеп китмәкче булам мин. Ык буе фестивалендә, ык буенда яшәүче халыкларның фестивале. Ата-бабалар йере дип атала. Соңыннан инде ата-бабалар йере дигән исем алды. Тәүгә генә урын үткәрелә. Юк инде. 90-нчы еллардан 94-нче елдан бирле улай. Әйе. Беренче вакытлардан безнең Ярмәкәй районыннан башланып, 13 районны без концертлар белән йөреп чыктык.
Шул районнардан иң әйбәт җырчылар, сөйләүчеләр, биючеләр шунда катнаштылар. Фольклор ансамбльләр бит инде. Шуннан аның йомаклап концерты безнең Ярмәкәйдә булды. Һәм соңыннан инде эстафета кебек китте бу безнең Баулыда булды, Бишүләктә булды бу концертларны. Ыг елгасы кайда ага, шунда шушы районнарда үтте бу. Ул әле дә яшел фестиваль, әле инде ул ачык фестивальгә әйләнде. Ике елга бер үткәрелде. Төрле өлкәләрдән хәзер безгә киләләр, уже Башкортстанның төрле почмагыннан киләләр. Чөнки ул ачык фестиваль. Ул төрле халыкларны берләштергән бик матур фестиваль. Төрле милләт халкы бергә дус яшәсен дигән төп максат куеп, аларның сәнгатьләрен, аларның мәдәниятләрен аңлап, бергә аралашып яшәтә торган шундый фестиваль. Афариндар. Шул бик матур, Дәртле халык. Дәртле. Матур фестиваль. Ә театраль студияларга килгәндә халык театрдары бар. Башкорт халык театры бар. Аның янында балалар театр студиясы бар. Анда Алсу Зиганшина дигән бик яшь кенә талантлы режиссер эшләп килә. Бик матур итеп һәм инде күбрәк үзебезнең башкорт драматургларның әсәрләрен куялар алар. Бу Эшләп килә. театр халык исемен йөртә. Аның оештыручылары Мисалия һәм Рафаил Ишембетовлар. Алар менә монда театральный институт искусств театральныйны бетереп, алар килеп шулай дип Бу тимәк Беренче нигез салучылар Ишембетовлар гаиләсе. 5тән. 75-нче елдан алып. Әйе, шушы халык театры. Ошо халык театры. Эшләп халык килә. театры. Афариндар. Күп фестивальләрдә, Рәсәй конкурсларында беренче урыннар конкурсларында беренче алган урыннар театр ул алган безнең театр. лауреат исемнәр алганнар. Бик матур шундый. Без яна шылтыратусы бар, кабул итик. Танышайык, хәерле иртә. Hayırlı irte, bu Yermekey'den selamlaylar sizne. Bik matur tapşırı, benim isimim Enci Şafikova bula. Min mine şusu tapşırıda indi. Özümüzün Yermekey rayonundan tağın bir kultura obyekti turunda söylep gitesim kile. Bu Spartak avlunda ornaşkan Boris Ляховның imenyesi. Bu imenye bik de zor tarihi объект деп айтасым келе, чөнки Көньяк Уралда һәм Көнбатыш Сибирдә бүгенге көндә шушындый дәрәҗәдә сакланып калынган бердән бер йорт ул. Бүгенге бу йорт инде 1908 елны шушы помещик тарафыннан төзелгән була. Ул помещик безнең якларда бигрәк тә Уфа губерниясе Бәләбәй өязендә зур урын алып торган дворяннарның җитәкчесе булган. Рәхмәт. Хәзер без кунактарыбыздан буны һөйләтәбез. Ниндәй имени ул бу? Барс. Шундап та менә киноларда күргән күрсәтәләр бит именияларны, зур колонналар. Колонналар белән. Бу Барский дом Ляховый. Ул инде шундап та якын тирәдә менә андай йорт юк. Кино төшерүлек. Әле ул тергезелә ул әле. Ул клуб ролен уйнады башта. Аннан соң анан правление колхоз булган. Әле инде яңадан шушы үзенең беренче сыйфатына кайтарыла. Шул балалары Ляховның. Оныклары да инде ул, оныкларының оныкларыдыр инде алар. Алар шул Команда хаклап киләләр инде. Борис дегенме? Барский дом. Барский дом Ляхова һәм бу исем булай тарихта калган. Шулай дип атала ул заман алар менә каяндыр тияктан Рязанский губерниялардан күчеп килгәннәр дә шушы җирләрне алып, алар менә алардан матур шын земледелие киткән инде. Җирне эшкәртү алардан киткән. Мына халыкны өйрәткәннәр алар шуңа. Шуңа күрә аларны шунлап та ихтирам итәләр. Көтәргә була. Язып алды. Безгә янә шылтыратусыбыз бар диләр. Тыңлайбыз һездә. Алло. Һаумыгыз? Һаумыгыз? Алло. Һаумыгыз, хәерле иртә. Без дәүләкәннән шылтыратабыз. Рәлия апайгыз була. Мин Ермәкәй районының Етем мөәссисәсенә ошо композитор Рәших Ханнановтың үден индерер идем. Уның һәрбер йыры хит булып бара бит. Без аны бик яратабыз, бик йырларын йырлайбыз һәр вакытта. Рәхмәт уга, озын гомер, тазалык, бәхеттең яңаһы булмай, яны творческих успехов. Рәхмәт шылтыратуыгызга. Рәмилә ханым булды шикелле дәүләкәндә. Тәнзилә ханымдан һорайбыз инде индерәбезме Рәйсә гайда дип.
Дөрестән дә ул менә теге үзе бер мөгъҗиза ул. Бүтән әйтеп булмый. Ни эшләсә шуны эшли ала, кул остасына да, балык тотарга да, ит өзергә дә. Гомумән төрле якка да оста кеше җыр да яза, баянда да теге бар бит җыр. Ял иткәндә гармонист, тракторист, нәкъ шушы мөгъҗиза инде ул үзе. Бына балыксы турасында без әйтеп үтәбез. Берничә минуттан без һөнәр майдансыгында Рәис агай Ханнанов менән Илгиз кармактар турасында һөйләшәсәк, балык тоту серләрен бүлешәсәк. Ә без инде бында үзебезчә хатын-кызларса әңгәмә корасакбыз. Әлегә кыска гына рекламага тукталып торабыз. Безнең менән булыгыз. Без яна тура эфирда достар, бүген без Ярмәкәй районының 7 мөгъҗизаһын барлайбыз. Шылтыратыгыз 2-925-985. Без инде үзебез хатын-кызлар гына был студияда калдык. Безгә реклама вакытында тамашасыбыз шылтыратып аллея героевты тәкъдим итте. Был аллеяны индереп буламы? Була, бик матур әле заманча эшләнгән аллея, анда Бөек Ватан сугышында, аннан да элке сугышларда булган төрле сугыш кораллары түгел, машиналары бит инде. Бар, шуннан соң бөтен Ярмәкәй районының һәлак булган батырларның исемнәре язылган. Бик матур эшләнгән, бик музей янында чынлап та китергә булган. Бик матур. Безнең егеттәр һөнәр майдансыгында инде Рәис ага үзенең осталыгы менән уртаклашырга әзерме? Әзер. Сөйләп үтәбез, без һөнәр майдансыгында Рәис агай менән һәм бездә монда кармак. Кармак, Мен инде хәзер менә соңгы вакытларда фидерлы балык тоту дигән нәрсә белән шөгыльләнә башладым. Чөнки элеккеге бәләки кармаклар белән яш итенәгенә салып, хәзер тотып булмый. Елгалар сояра башлады. Шуңа күрә ишкәрәк салырга кирәк. Бу инде ишкәрәк салуны Англиядә уйлап чыгарганнар. Фидер белән инде. Минем фидерларның да барсы да килмәде, чөнки алар минем 5-6, 3 метр ярымы бар, хәтта 6 метрлысы да бар. Ансын аларны әп килмәдем инде. Мин инде үзем әп килдем менә бәләки фидерны кармакны, чөнки ул аның белән җиңел салырга. Теге озыннар белән саласың, ярның тияк башына яргач шиткә чыга, үләнгәләге дә оннан бизелеп кала. Моның белән инде бик ерак салып булмый. Моның белән мин бер 20 метрга, 25 метрга салып салалам инде. Шушы кармакларны инде. Моны ничек җыясың инде? Моңа инде менә шушында үзенең инициационный шушында не кирәк инде. Әйбәт кенә картошка кирәк. Мондыйлар минем берничә ул. Әле монда мин берсеңнәп килдем. Төрле ниләр жилкалар инде булары теге 0,1, 0,2 ул инде карыйсың, инде балык ләгә. Әгәр дә инде балык өзелеп калса, димәк, икенчесен куясың. Димәк, зоррак балыклар бар. Бездә инде үзебездә менә атап киткән шул Атам күлдә тотам мин. Анда инде бик күл ни, хәтта мин ул турда җырда яздым. Менә күл буе сандугач дип атала. Ришат Тухватуллин җырлый аны. Балык кармалаганда сандугач. Утырганда шунда языла. Күл буе сандугач. Анда инде балык тоту дигән сүз түгел. Ул бит анда килеп утырасың да, анда иттән утырасың, матурлык, яки иштән утырганда шу матурлык. Менә шул ярга килгәндә безнең тамашачыбыз шылтыратып хораны берәй куплетін йырлагы дәле зинһар дип артабан кире кызлар янына барганда, бәлки баянда уйнап ишеттерербез. Ишеттерербез, Шунда утырып, анда шулай дип язылды инде ул. Менә ул йыр тарих, ошолай тарихи йыр булып чыга. Без башта йыр тыңлап киттек бит каторга юлы. Һәм һеҙҙең күп йырдар тарихи булып чыгамы? Һеҙ нисек йырдар туа теге? Әйтергә кәрәк бит композиторга төрле илһам килһә, йыр ядлай бит, әммә һеҙҙең теге һәр бер йырығыҙ тарихка бәйлеме дип әйтәм. Ул менә тик томалдан гына килмәй инде, чынлап та менә нәрсәкәйдер башка килә дә. Шул күл буенда утырганда инде сандугачлар сайларын тыгнаган чагында шуннан башка килә инде сүзләр. Күл буе сандугач дигән сүз килде минем. Күл буе сандугач сайрыдыр талларда, таллар арасында утырасың бит. Шуңа да күңелем яш, йокламый таңнарда. Таң белән барып утырасың. Шушына үзеннән үзе килә инде шулай. Һәм һеҙҙең беренсе йыр әйткән йырға килгәндә ул шишмә. Төш син салкын шишмәләргә дип атала.
Ул да кармаклаган сакта булдымы? Yok, ansı benim yaş vakitte, әлі армияға да бармаған вақытта, шында бірінші қыздар атынан ері вақытта келіп шыққан жылдардың бірісі. Шақның ауылының ортасынан шешме шыға. Ол өзе бір меғжизайынды ол. Ауыл ортасында мотор етіп шешме шыға. Мен анда бәлек шақта, шunda yakındağına тұрған çakta әнки білен суға барайдым. Су алырға барғанда бір мәртебе менің анда биелейім де чүп қалған. Шунан соң қайтқанмын да, юқ биелей, анан кеттім. Анан ерім екен шул шешме бойында биелейім пар иді, бірсі юғалды, тапмады қызыма пала деп, солай тақмақлап ерген менген. Шунан мені алар магазинға әпкеріп, şunun прилавкасына бастырып, да жырласаң, береміз дегенler. Онда мен жырлап, ана мені бергенler. Шушы шешме янына келерler бетінде. Біз яшьлер кел шушы шешме бойында ойынlar өткерей деген. Шунан келіп шыққан жыр ол түрсен салқын шешмелерге. Бұдан ошындай матур ердар несік туа, сүнкі Рәйіс ағайдың янында Илхам Алихәхі, ие бит? Бізге тамашасы бұд шылтырата тыңлай бұд әді? Һеҙ бәйләнештә? Саумысыз. Әйе. Саумысыз. Бу Ярмәкәйдән Рахилә Маннапова була. Беренчедән әйтәсе килә, шушы безнең шәхесләребез Тәнзилә белән Рәискә зур рәхмәтләребезне. Һеҙ ниндәй тәҡдим индерер инегеҙ? Biz аларны бик хөрмәт итәбез. Шуннан тәҡдимем шул, безнең су саҡлағыш бар Шах авылы янында. Бик зур күл инде ул. Ул җәйне балыҡсылар өчен дә самый главный аның эше, самый главный нәтиҗәсе Октябрьский шәһәренең ул тәэмин итә саф чиста су белән. Моны 9-нчы елны Мортаза Губайдуллович Рәхимовның җитәкчесе белән арҡасында төзеделәр. Аңлашылды. Рәхмәт, Рәхилә ханым. Был һау хаҡлағыз турында. Дөрес. Индереп була. Була. Әйдәгеҙ әле біз үҙебеҙсә һөнәр майҙансығына әҙерләндек. Тәнзилә ханым, белеүебеҙсә һеҙ Оренбург яҡтарынан бында Башҡортостанға килен булып төшкәнһегеҙ. Оренбургдан һәм һеҙ ундағы Оренбург бит инде шәл яғы. Шәлдәр. Шәл белән данлыҡлы бит Оренбургский пуховый платок деген җирдә бар бит инде. Biz үскәндә күп итеп кәҗә асый торганы һәм инде йылына biz 4 кыз, әнием белән biz 5 йылына 20 шәл бәйләйдек. Ул вакытта бит авыл җирендә акча бик юк, бөтен нәрсә кирәк. Безнең төп шөгылебез, төп эшебез шәл бәйләү булды. Әйбәт уку һәм шәл бәйләү. Шуңа күрә мин бүген үземнең менә бәйләп килгән шәлемне алып килдем, әле яңа гына битердем, шундый матур итеп. Әле был һөнәрегеҙҙе ташламай. Менә мин бу юлды бик аны бизәкләп бәйләдем. Яратам үзе юкка гына нишкә генә булса да шул кадәр җылы. Кай төшең авырта, шунда бәйләп ятсаң инде шул кадәр рәхәт. Алтын куллыларга мин хакланам. Хәния Фәрхинең әнисенә шушы шәлне бүләк иткән идем мин хәтта даже. Онарда да бар минем шундый шәлем. Яратып бәйлим аны. Чөнки бәйләгәндә күңел тынычлыгы, шушындай рәхәтлек тоясың. Минем иң яраткан эшләремнең берсе шәл бәйләү. Һәм һеҙ Ярмәкәй районының брендына әйләнгән Тәбикмәк. Тәбикмәк бәйрәмен үткәрдек без. Мин анда беренче урын алдым. Ул каз өмәсендә пешерелә торган төп ризык. Чөнки каз майы белән майлана. Шуңа күрә әйтәм бит, ул калын иттереп пешерелә. Минем бу рецепт әни рецепты, борынгы рецепт, монда манны кушылып эшләнә. Һәм инде ул төп ризыкларның берсе шушы каз өмәсе көнне инде. Каз бәйрәмендә каз майы менән майлап, бик тәмле әйбер. Мин сезгә калдырам, шәй эчеп карарсыз. Рәхмәт. Редакция монда каз майы белән майлап алып килдем. Без үзебез бик күп казлар үстерәбез. Бер елны 200 үстердек. Әле инде соңгы елларда 50-шәр. Шайтыр улда яраткан бер шөгыль инде. Чөнки безгә Рәй елгасы якын, су буена төшереп җибәрәбез казларны. Һәм бездә инде чиста, чынлап та теге көчләп симертелгән түгел, үзләре җитлеккән
казлар үстерәбез без. Менә шуңа күрә шундый хәл. Рәис агай менән һеҙ инде 42 ел ғүмер итәһегеҙ, һәм һеҙ студент йылынан алып бергәһегеҙ, 2 малай үҫтерәһегеҙ. малай, Рәис агай тураһында, Рәис агай малайҙарын менән бергә балыҡ тота микән? Бер нисә минуттан һорарбыҙ, әлегә тамашасыбыҙҙы ҡабул итәбеҙ, тыңлайбыҙ һеҙҙе. Шулай бар. Хәйерле иртә, танышайыҡ. Һаумыһығыҙ. Танышайыҡ. Стартамақтан Сакирова Рима Сагитовна. Һеҙҙең тапшырыуҙы ҡарап, шатланып ултырам. Һәм минең дә бер нисә һүҙ әйтеп китәһем килә Тәлзилә ханым менән Рәис әфәнде тураһында. Ысынлап та, Йәрмәкәй районының 7 мөғжизәһенә мин ошо ғаиләне дә кертер инем. Сөнки аларҙағы осталыҡ, аларҙағы байлыҡ, күңел байлығына мин һәр ваҡытта мөкөббән китеп хөрмәт менән ҡарайым аларға. Рәис тураһында әйткәндә, Рәис ул йырсы, композитор, хужа булараҡ ҡына түгел, ул балыҡсы ғына ла түгел, ул дөрөҫөн әйтергә кәрәк, аш оҫтаһы ла. Шул ҡәҙәре тәмле итеп балыҡтар бешерә, аштар, салаттар эшләй ул. Ә инде Тәнзилә ханымға килгәндә, уларҙың ҡунаҡсыллығына бөтә артисттар, бөтә Татарстандан булһынмы, Башҡортостандан уларҙың өйөндә унарлаған артисттар, 15ләгән кешеләр булғандары бар. Ҙур рәхмәт, ятып алдык. Рәхмәт, әлбиттә был тәҡдимде беҙ ятып алабыҙ, сөнки беҙ әйтеп үткем килә тамашасылар, беҙ хәҙер Йәрмәкәй районының 7 мөғжизәһен тәбиғи ҡомартҡыһын алабыҙ тәҡдимгә, һәм артабан да беҙҙең тапшырыу шәхестәр тураһында буласаҡ, һәм бәлки таныш булғандыр, шундай йылы һүҙҙәргә һеҙ әлбиттә беҙ шатбыҙ, һәм рәхмәт шылтыратыуығыҙға. Әлеге ваҡытта беҙ бына ҡармаҡты әҙерләп киләбеҙ. Бындай ҡармаҡ менән кемде ҡармаҡларға була? Бу әле мин әзерлим карпка. Карпка. Чөнки безнең су саҡлағышларында карплар, анан зур караслар бар. Шуларға менә әзерлим инде. Бу безнең ни белән? Мында инде жим ҡуйыла, нитеп. Мында инде 2 ҡармаҡ. Шул ҡармаҡлар менә былар инде әзерләнгән. Уже мин аларны әзерләгән. Менә мында жим ҡуйыла. Менә унда ҡызыллары булса инде теге балыҡларны йыраҡтан күрсеннәр өсөн алар. Мында жим ҡуйылғастан, шушында жыйлалар да инде ҡармаҡҡа киләләр. Мин күберәк инде кукурузға тотам. Кукурузға карплар әйбәтләгә, менә быйыл күп кенә балыҡ тоттом әле. Йәрмәкәй кукурузына карп бик һәйбәтләгән. Бына ҡатын-ҡыҙҙар күрәҙме, ниндәй ҡатмарлы эш ул ҡармаҡ балыҡ. Беҙ балыҡтар тураһында бер нисә минуттан әңгәмәләшербеҙ. Әлегә ҡыҫҡа ғына тәнәфескә туҡталайыҡ. Беҙҙән айырылмағыҙ, дуҫтар. Тура эфирда бөгөн беҙ Йәрмәкәй районының 7 мөғжизәһен барлайбыҙ. Ҡәҙерле тамашасылар, һеҙҙән шылтыратыуҙар көтәбеҙ, һәм беҙҙең иң оҡшаған тәҡдимгә әлбиттә бүләк ҡаралған, һәм ниндәй ул бүләктәр? Мин инде бүләккә үземнең онотолор димәдигән Ҡазанда күрсәтелгән диск язылғанмы да DVD-диск. Шулай уҡ әлдә сез бар дуслар дигән концерт тамаша менән унда язылған күп кенә җырчылар җырлауында дискым бар инде. Анан инде Йәрмәкәйем җырлы яҡ дигән җырлар китабы. Унда инде дискысында җырлары, ә монда инде Йәрмәкәй турындағы ауыллары турындағы мөғжизалар турында да җыр бар. Монда бөтөнсө дә. Ҡарағыҙ әле, бик яҡшы бүләк. Йыр китабы, уның диск та, компакт диск та бар. Өйрәнеп җырларға була. Был Йәрмәкәй районының брендын ала әйләнеп китә бындай китаптар. Шулай дөрес. Беҙгә тәнәфес ваҡытында Әҡлимә ханым шылтыратып аҡ таштар шарлауығын тәҡдим итте. Был тәҡдимдә яҙы буламы? Була. Була, бик Ниндәй шарлауы был? Ул теге Йылан чишмә. Йылан чишмә янда. Анда ул тау башынан чишмә чыга. Әз генә төшкәчтен шунда күл барлыкка килә. Шушыннан ак ташлар буйлап асқа табан тауының астына хәтлек, анан инде Стивензия дигән йылғаға килеп төшә инде шушы чишмә. Мен шулай матур урында утыра инде ул. Матур булып ак ташлар күренеп, шулар буйлап ага торган җир.
Бізге яна шылтыратусы бар. Әйдәгез қаршы алайық, қабыл етейік. Хайырлы ерте танышайық. Хаумағыз. Хаумағыз. Хаумағыз, мен Телевизорығыздың тауышын әдірек кіна кәмітәгіз ине яйха икенсі бүлмәгә сығып һөйләшәгез. Рәхмәтле булыр инек. Хаумағыз, мен Ғафуан Мадиярович Шайхудинов болам. Мына рейс Әй? Хаумағыз. Иштәбез. Тәбдилегізді әйтәгіз ине зинһар. Ғафуан Мадиярович Шайхудинов болам. Рейс абзы менән мына Тәнзила апаға зур рәхмәт сүзләрен җиткерә килгән иде. Эшләй башлаган елны ук Ярмәкәй районында 10 елны аларны гына беләйдем мин бу районда. Шуның өчен менә аларның җырлары, Рейс абзының язган җырлары шул хәлле күңелгә ята. Ярмәкәй район халкына түгел, бөтә безнең республика халкының. Мин инде үзебезгә калһа, Рейс абзы сездән яңа җырлар көтеп калабыз. Һез бер тәкъдим индерәһегезме, әллә рәхмәт һүзләрен генә әйттегез шикелле? Мин уйлыйм инде сорашырбыз әле дип, менә Тәнзила апа әйтә торган иде гел, кайда барһа да Рейс абзый гел үзе йөргән җиргә ручка куям да, блокнот куям дип. Шуның өчен мин уйлыйм инде яңа җырлары тагы чыгар әле дип. Рәхмәт. Йылы һүзләрегез өчен рәхмәт. Ғафуан Мадиярович бездә район башлыгы булып эшләде бит 10-нчы елда. Һәм килгәндә уйлап килгәндәй. Ярмәкәй районында мин бер кемне дә белмим. Рәис Ханнановтан башка. Юл буена уфтанма түгел Катаржан юлыннан озактардан чапмадан җырлап килгән үзе. Шуннан беренче килү белән көнендә үк безне таптырды, куялар алар үзенә инде чакырып, шунда танышып киткән иде. Тәнзилә ханым бuna ярга килгәндә Рейс агайдың нинди күңелгә яткан, яраткан йыры һезнеке? Мин яратам менә онытылыр димә дигән җырны беләсез бит инде. Фәрхи җырлайды шул җыр искиткеч менә һәр вакытта дулкынландыра да, сагышландыра да, тынычландыра да. Күптән һорайм тим. Балык тотырга яратаһы икән, балыкты тазартырга ла ярат дигән девиз бар хатын-кызларга тормыш иптәшенә карата. Һезнең осракта кем балык тазарта? Бездә алай түгел шул. Балыкны мин тазартам. Һезгә туры килә. Соңгы елларда үзем дә балык тота башладым әле. Бик тә күңелле һөнәр икән ул. Бергәләшеп барасың. Теге рус чәткәндә пикник ясап аласың. Бергә утырып, оныкларны ятып йөрибез. Һәм кайткач мин тартам. Һәм Рәис агай һеҙгә уфтанма. Уфтанма инде. Һәр шул йырга килгәндә йыр иҗады турында бик популяр йыр битендә хәзер бына Радик Юлъяхшин да башкара. Кем беренче сәхнәгә иҗат итте бу йырды? Уфтанма дигән җыр ул килеп чыкты менә 25 ел элек, 26 була инде хәзер. Былтыр 25 еллыгын үткәрдек без аның. Уфтанма шоу. Уфтанма шоу итеп әйе. Ул безнең яңа гына килеп эшли башлаган шыр Ярмәкәйгә берәйбер дә белмибез. Стәрләмәктә мәдәният училищесыннан гына килгән идек. Берни белмибез. Шул вакытта безнең Шакир апа эшлейде, художественный руководитель булып, методист булып. Бирген районнан. Бирген районнан килеп, шушында эшли башлаган беренче специалист инде культура буенча. Ул безне курыкмагыз дип шулай тынычландырып, шуны әкрен генә өйрәтә башлады. Шуннан без өйрәнеп киттек. Яшьләр Сәнгать тормышына кереп киттек. 19-20 яшьләр шуны безне өйрәтеп, шулай итеп мотор итеп инде бергә эшләдек аның белән. Шуннан аңа 50 яшьлек юбилейна без кичә оештырга булдык. Шушы кичәдә аның юбилейна бөтенләй бер әзер инде. Концерт әзер, сценарий да әзер. Жыр юк. Ниндидер әйтәсе килгән сүзләргә юк инде бер нәрсәдә. Тамамларга концертны. Жыр юк. Шуннан кешеләрне кайтып киттеләр. Абиттан соң репетиция була дип инде. Мин калдым да, утырдым да сәхнәдә. Шуннан үзеннән үзе уйлап утырып баян белән китте. Уфтанма, гомерләр яз кебек үтә икән дип, шушылай итеп шуны яздым. Сүзләрен тиз генә яздым да репетицияга килгән халык программаны эшләдек тә, и соңгы җыр итеп, шушы җырны кулларына тоттырдым да, өйрәнделәр.
Нишләп тиз өйрәнделәр. Җайлы бит өйрәнергә рәхәт. Концертта инде җырладык шуны, иң соңгы җыр итеп инде. Һәм әйтәләр бит композиторның осталыгы, бөеклеге ул йыр нисек күңелгә ята, ул нисек истә кала, хәтердә кала, бuna ошунан карап бөек итеп Шуннан беленә. дөрес әйе. Һәм Тамашасы теләге буенча бына баян ултыра, уйнатмайса беренчектә әйдә ибәр алмайбыз. Әйдәгез. Бер куплет. Уфтанмамы, нин бежер. Юк, бая Таңласы Сандугач, әйе. Ишеттереп үтәйек бөтә республика халкыбызга, Ярмәкәй районы халкына. Күле буйы санадуғаш, сайырыйдыр талларда, шуңа да күңелім еш, йоқыламый таңнарда. Таңлашы санадуғаш, үзәкіні үзәйш, ул минем яшілікіні, мұңнарға күмәйш. Таңлашы санадуғаш, үзәкіні үзәйш, ул минем яшілікіні, мұңнарға күмәйш. Ул минем яшілікіні, мұңнарға күмәйш. Бөтә яны, бөтә тәне менән бирелеп уйнарыз, сагай. Һез дә энергетикагыз менән бер-берегезне тулыландырып торагыз. Афариндар дип әйтергә алаһыз. Безнең ниһаят вакытыбыз да итте, хәзер ошо 7 исемлекте барлап сыгарга Гөлмирә укып ишеттерһәң. Безгә шылтыратучылар Өфөнән Рәзилә ханым намаз тавын әйтте. Гыйззәтуллина Сәрия Атанкүл, Ынйы Шафикова Барский дом Ляховых, Рәмилә ханым Рәис Ханнановтың үҙен әйтте. Рәхилә Маннанова Һыу һаҡлағыс, Шакирова Рима Ханнановтар ғаиләһен еткерде. Әҡлимә апай Аҡташтары шарлауығын һәм бына ошо булды шикелле. Һәм безнең бүләктәр кемгә Ҡайһы яҡҡа компактистар юллана? Сәрия апайға бирик. Әйе, Сәрия апайға Ул бирик. Атамкүл, әйе, Тарҡаза ауылынан. Тапшырырбыз біз аны, үзебез ҡайтҡас. Шуннан. Әйе, Инже Шафиковаға бирик. әйе, Барский дом Ляхова. әйе, шынақта ул. Әйе. Маңыза инде. Береу ҡала. Рәхиләгә бирик. Бына бит ир баш ҡатын муйын кигәннәр. Рәхилә ханыма Әйе. һыу һаҡлағыс өсөн. Әйе. Бүләктәрҙе алып ҡайтып һеҙ үҙегеҙ Тапшырабыҙ, тапшырасаҡһығыҙ. әйе. Бына һуңғы ғына һорауым. Һуңғы ваҡытта йәштәр күбеһенсә ретро йырҙарҙы, элекке ретро йырҙарҙы заманлаштырып йырлай башланылар. Быға һеҙҙең ҡарашығыҙ нисек? Һеҙ ҡаршымы? Юк. Дөрес эшлиләр, чөнки элеккеге җырларны шушылай итеп яңаша күтәреп ебәрү була бит инде ул. Аларны һаманда яшьләргә җиткерү була. Алар яшьләр бит инде шуларны ишетеп беләләр. Менә уфтанманы шушындый балалар да хәзер җырлый башлады. Радик Юлияшин җырлагачтын. Бүтән җырларны да балалар барсында җырлыйлар. Шулай. Чөнки менә без бит шулай күчкән бит инде. Элеккеге борынгы җырларны, сибайларны, ниләрне каян беләбез без? Чөнки күчеп килгән. Шулай булырга тиеш. Безнең ваҡыт самалы, әйҙәгеҙ тиҙ генә фото зонаға барып фото төшәбеҙ. Кем фотограф? Мин фото төшөрәм. Илгиз фотограф. Мин фотоға төшөргә яратам ул, былай ҡаршы түгелмен. Бу яҡлапма. Өйрәнеп бөттөм, һеҙҙе юртаға ҡуйығыҙ. Әйе. Әйдәгеҙ, әҙерһегеҙме? Миңә ҡарағыҙ бына, ошонда. 1, 1, 2, 3. Булды. Ие, хөрмәтле ҡунаҡтарыбыҙ, беҙҙең урындарға рәхим итегеҙ. Илгиз, кил, минең яныма кил. Нишек булса да яртырай. Дуҫтар, беҙ бөгөн Йәрмәкәй районының 7 мөғжизәһен барланыҡ. Һеҙҙән теләктәрегеҙ ҡыҫҡаса ғына әйтеп үткәндә, яҡындарығыҙға, тамашасыларға. Бу тапшырыуны ҡараған барлыҡ тамашачыларға зур рәхмәт. Үземнең туғандарыма Оренбург өлкәсенән сәләмнәр җибәрәм. Һәм безне яратҡан, ижадыбыҙны яратҡан барлыҡ тамашачыларға, Башҡортостан халҡына имин яңы йыллар, сәләмәтлек, байлыҡ, тазалыҡ теләйбез. Исән сау булығыз.
БСТ каналын карасыннар, бик яратып карыйбыз. Рәхмәт. Бер нисә минуттан бына фото ошында күрһәтеләсәк, килеп сыгасак һәм Әйдә һин теркәй тор, мин әйтеп үтәм. Без бүген Ярмәкәй районының 7 мөгъҗизәһен барланык һәм Ярмәкәй районыннан кунактар, Башкортстанның халы атказанган мәдәният хезмәткәрләре, композитор Рәис Ханнанов һәм мәдәният йорты художество итәкчесе Тәнзилә Барый кызы Ханнанова булды. Иртәгә без Бүздәк районына юлланасакбыз, дуслар. Безнең Безне белән карагыз, булып, әйе. шылтыратыгыз.